Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Гостев урамынан Усмановга кадәр жолда юлларны капиталь ремонтлау һәм төзелеш эшләре бара. Шәһәрдә тагын нинди юллар төзекләндереләчәк? Коронавирустан һәлак булган табиблар истәлегенә Яршолыда аллея ачтылар. Шәһәрнең 5-нче хастаханәсе территориясендә зәңгәр чыршылар утыртылды. Архитектура һәйкәлләре, скульптуралар, интерьер әйберләре, агачтан ясалган әкият персонажлары. Экология музеенда агачтан мөгъҗиза дип исемләнгән шәһәр күргәзмәсе ачылды. Гостев урамынан Усмановга кадәр Яршолыда юлларны капиталь ремонтлау һәм төзелеш эшләре бара. Шулай итеп, Омега сәүдә үзәге каршында буҗра барлыкка киләчәк. Автомобиль йөртүчеләр өчен бу участок иң җайсыз урыннарның берсе иде. Һәм еш кына бирдә юл транспорт һәлакәтләре дә булды. Шәһәрдә тагын нинди юллар төзекләндерелер? Тулырак калдагы материалыбызда. Иң зур эшләр Гостев урамында үткәрелә. Аэродром урамынан Бытынчук урамына кадәрге кисештә күпер төзелеп, үзгәрешләр кертеләчәк. Ул ГЭС пистәсен Мәләкәс аръягы белән тоташтырачак. Киләчәктә яшь микрорайонда 50 меңнән артык кеше яшәр дип көтелә. Төзелеш эшләре узган елда старт алды һәм ул агымдагы елның октябрына кадәр тамамланырга тиеш. Данная автомобильная дорога будет расширена до 2 полос в каждом направлении. С обоих сторон будут обустроены пешеходные тротуары, соответственно, мостовой переход. В настоящее время работы выполнены на 63%. Активно работаем, находимся в графике. Тынычлык проспектынан Чулманга кадәр Халыклар дуслыгы проспектында да төзүчеләр актив эшли. Бирдә инде юл катлама 30%-ка яңартылган. Бу максатларга 200 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Моннан тыш Халыклар дуслыгы һәм Сөембикә проспектларын буҗралы киселеш барлыкка киләчәк. Өченче мөһим проспект Хайыр урамындагы юл катламын реконструкцияләү. По состоянию на сегодняшний день выполнение работ находится на отметке 16%. По государственному контракту до 24 октября мы должны провести эту работу. Она предусматривает расширение до 2 полос в каждом направлении с обустройством разделительной полосы и наружным освещением. Шамил Усманов урамында капиталь ремонт дәвам итәчәк. Бу шалда 7000 метрдан артык озынлыктагы иң озын урамнарның берсе. Ул автозавод, Үзәк Комсомол районнары аша уза. Реконструкция 2017 елда ук башланды һәм этаплап башкарылды. Шулай итеп, быел Халыклар дуслыгыннан алып Академик Королев урамына кадәр участок яңартылачак. Аны үзгәртүгә 100 миллион сум акча тотылачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сездә дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Коронавирустан һәлак булган табиблар истәлегенә Яршолыда аллея ачтылар. Шәһәрнең 5-нче хастаханәсе территориясендә зәңгәр чыршылар утыртылды. Пандемия башланганнан бирле әлеге медицина учреждениесе аша 13 меңнән артык пациент үткән. Медицина хезмәткәрләре аларны үз гомерләрен куркыныч астына куеп дәвалады, ярдәм күрсәтте. Истәлек аллеясы ачылышы турында Лилия Хәбибҗанова сюжетында. Вот тут, да? Да, к большому. 5-нче хастахана территориясендә яңа аллея ясыйлар. Коронавирус вакытында үз гомерләрен кызганмыйча эшләгән табиблар истәлегенә чыршылар утырталар. Никому этого не понять вообще, кто работал здесь. Это кто работал, только понимает и чувствует те, так скажем, чувства. И то, что мы испытывали и испытываем сейчас. Это больно. И вспоминать боль. Пандемия вакытын табиблар яшь аралаш искә ала. Көн сайын ковидтан дистеләгән кеше гомере өзелә. Пациентларны дәвалаган табиблар көтмәгәндә үзләре дә котышкыч авыру курбаны була. Коронавирус аркасында шәһәребез республиканың атказанган табибы Йөк йөз хирургиясе бүлеге мөдире Дмитрий Смородиновны югалтты. Шыршылар утыртуда аның тол калган хатыны һәм улы да катнашты. К сожалению, ушел самый первый. Для нас очень большая утрата, потеря. Спасибо, конечно, что посадили елочку в честь него. Теперь буду ходить на работу каждый день, здороваться с ним. Пускай растет большая, красивая. Дмитрий Васильевич для нас остается всегда живым, жизнерадостным человеком, который всегда подставит плечо
вот, в нужный момент. Вот, и как бы отделение челюстно-лицевой хирургии потеряло очень весомую часть своей частицы. Вот. Бишенче шәһәр хастаханәсе пандемия вакытында 3 тапкыр ковид госпиталь статусын алырга өлгерде. Нәкъ биредә авыр хәлдәге пациентларны дәваладылар. Через нас прошло более 13 тысяч человек, поэтому иногда в день вместе 350 запланированных больных у нас бывало по 500, даже с лишним, поэтому огромный труд, огромная самоотверженная работа. Люди шли, несмотря на смертельную опасность. Истәлек аллеясы ел сайын яңа агачлар белән тулыландырылачак һәм ул табибларның геройларча батырлыгын һәр вакыт хәтерләтеп торачак. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. Июнь айынан эшләмәүче пенсионерларның пенсияләре 10%-ка артачак. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов пенсия фонды бүлекчекләренә вакытында яңадан исап-хисап ясарга һәм түләүләрне тәэмин итәргә кирәклеген белдерде. 1 июньнән шулай ук яшәү минимумда 10%-ка артырга тиеш. Эшләүчеләрне дә яхшы яңалык көтә. 1 июльдән минималь хезмәт күләме 10%-ка артачак. Әлеге карарлар республика халкының социаль яклауга мохтаҗ гражданнарның керемнәрен күтәрергә мөмкинлек бирәчәк, дип белдерде республика башлыгы. Архитектура һәйкәлләре, скульптуралар, интерьер әйберләре агачтан ясалган әкият персонажлары. Экология музеенда агачтан могҗиза дип исемләнгән шәһәр күргәзмәсе ачылды. Күргәзмәне булдыру эшендә декоратив гамәли сәнгатьнең чын профессионаллары, халык һөнәрчелеге осталары, рәссамнар һәм табигать сөючеләре катнашты. Фат Закиров кулында агач чын сәнгать әсәренә әверелә. Ул барлыгы 400-дән артык эш башкарган. Шуларның 17-се мәчетләр. Ул миниатюраларда храмнар, авыл ишегаллары һәм гадәти булмаган сувенирлар булдырырга ярата. Аның сүзләренә караганда, армиядан соң ук урманчы булып эшли башлаган. Шул агач инде юк агачы. Бысат деген идар помарорный ниләре. А бысат деген тәрзәгә бар җалюзе бар икән. Менә шулар элек баладыр ел. Ясаганда авырлыктар була, ул сизелми алар. Аны күңел бирү ясагач, аны бит әйберне тотынырга гына кирәк. Тотындан эшли башлыйсан икән, үзеннән-үзе бара әкренгә генә. Анатолий Калинин да үз эшләрен тәкъдим итте. Агачлар белән ул 37 елдан артык дус. Барлык эшләр дә яратып һәм күңел белән башкарыла дип уртаклаша уста. Агачтан могҗиза күргәзмәсендә ул интерьер әйберләре һәм савыт-саба тәкъдим итте. Шел по грибы, увидел хорошую вещь. Я сразу увидел что-то. На другой уже день я просто ее срезал ножом, маленьким таком мачете. И потом осталось гниль вычистить, и получилась прекрасная вещь. Она у меня дома. Агач скульптураларына һәм әкият персонажларын Ирек Масаров булдырган. Ул балачактан ук рәсем ясау һәм уку белән мавыган. Хәзер хыялларын тормышка ашыра башлаган. Вакытны менә итендәне ничәгә кирәк инде. Может анда бер ике атнага сузылырга может. Әйе. Сразу гына эшләп булмый итендәне. Әкрен-әкрен генә эшләнә. Липа булса тизрәк эшләнә. Бу бит липа түгел, бу сосна бик кыен менә эшкәртергә. Агачтан могҗиза күргәзмәсе 20 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.